Кечкенә бер кыз бала, Нурия диләр аңа. Бу кечкенә кыз бала шундый итеп елмая, елмая бөтен йөзе, елмая ике күзе, елмая керфекләре, хәтта каш бөртекләре, елмая бөтен җаны. Кем сөймәс икән аны? Сөймәссең кемнәр генә, елмая, көлә генә. Кызыл иреннәре дә, сипкел тимгелләре дә, алсу яңаклары да, колак яфраклары да, нәни генә борыны да, бит чыкрайган урыны да, ничек кенә сурәтләмә, һәммәсе дә урынлы. Кемнәр генә сөймәс икән мондый пышык борынны? Шаярганда ул кыз бала хәтерләтә колынны, кыңгыраулы тавыш белән яңгыратып болынны, ерактагы әнкәсенә атлыгып чаба кебек, нинди саф нурлар күзендә яктыра, балкып, көлеп. Һаман көлеп торган өчен көлгәләк диләр аңа, шат күңелле булган өчен күбәлләк диләр аңа. Кечкенә бер кыз бала, Нурия диләр аңа. Бу кечкенә кыз бала нигә шулай елмая? Шулай матур елмая ул, бәхетле булган өчен, газиз ватан туфрагында иректә туган өчен.